Bütün Dünya Tatar Kengesi tarafından indi 10 yıldan artık bütün Россия Tatar dinahilleri jiyini uzdurulup kile. Biz onu uyuşturabız. Hem әлеге жиынны уздыруда негіз салушыларның бірсі мен Эдуард Анварович Ганиевны айтар едім. Чөнки халқыбыз яшәешендә милли һәм дини тормыш, ул бит жиынның да форумның да исеме милли тормыш һәм дин. Менә әлеге ике төшенчә ул аерылгысыз. Milli tормыш һәм дин. Эдуард Анварович Ганиевның эшчәнлеге, изге гамәлләре, алар һәр вакыт шушы ике төшенчә белән үрелеп барды. Эдуард Хаҗи 70 ел элек Ульяновск өлкәсендә туып, Саратов шәһәрендә яшәгәндә үзе исән чагында халкыбызның бик күп дини һәм мәдәни чараларына нигез салды. Аларның башында үзе торды. Һәр берсенә хәләл акчасында кызганмады. Ул бөтен Россия түгәрәк уен фестивалеме, ил күләм сабан туйлар, китаплар чыгару дисеңме? Саны китсәң алар байтак. Тыйнаклыгы булгандыр инде. Ул бер кайчанда камера каршына басып башкарган эшләр хакында сөйләргә яратмады. Менә шундый да үзенең шәхси уйнәге белән башка байларга уйлап күрсәтәләр иде. Бит аның акчасы юкса уннан бергә булмагандыр. Эдуард Хаҗиның нинди халыкка ярдәм күрсәтте, мәдрәсәләр төзетте, мәчетләр төзетте, аларны тутарга булышты. Без аны бүген сагынып искә алабыз. Якташлар гына түгел, бүген аны бөтен татар дөньясы да онытмый. Бүгенге чара да шуларның берсе. Залда Себер төбәгеннән генә түгел, тирә күршеләрдән дә килүчеләр байтак. Тормыш кануны шундый. Бар тик дусларча фикер алышу, үзара аралашып яшәү генә кешене җәмгыятьтә үсешкә илтә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу үзара аралашыгыз, аралашсагыз йөзегез нурлы булыр, калбегез чиста булыр, ризагыз киң булыр, арагызда мәхәббәт артыр дигән менә милләттәшләребезгә очрашырга кирәк, үзара сөйләшергә кирәк, бер-беребез белән танышырга кирәк, иске шәхесләрне, элекке шәхесләрне искә алырга, яңаларны аякка бастырырга, тудырырга, менә тагы бер шәхесләребезнең мәйданга чыгуына бәлки бу очрашулар сәбәпче булыр. Моннан 20 еллар элек Хансияр хукуклары дип башланган чара соңрак Кулат хукуклары дип үзгәртелде. 2 ел элек Эдуард Хаҗи вафат булганнан соң аны оештыручылар Ганиев хукуклары дип атады. Кулат хукуклары ул безнең иң беренче динне саклый, икенче милләтебезне саклый. Вот безнең үтә Казанда һәр ел форум үтә. Шул форумда именно шул ассызыклап үтә шул тема безне. И безнең Кулат хукуклары да как бы основывается именно шунарда. То есть безнең, если дини укулар без һәр ел үткәрмәсәк, без Эдуард Анварович заманында аны кварталына бер тапкыр үткәрәйек. Ни өчен? Чтобы безнең милләтебез сакланып калсын. Безнең милләтебезне саклый дин, динне саклый безнең милләтебез. Кулат укулар ул кирәк шуның өчен яшьләр өчен, икебесенеләр өчен. Ну, укуларга кертергә кирәк, мин бирсирауны бераз мондый ниләр генә түгел, дининен кертергә кирәк, бераз динигә, яшьләрне күбрәк варикаттергә кирәк шунарга. Шуны кертергә кирәк тырышырга. Эдуард Хаҗи кайда гына нинди генә югары урыннарда эшләмәсен, халыкны һәрчак бердәмлеккә, татулыкка һәм үзара дуслыкка өндәде. Нинди вопрослар бар татарларның барысы да үске уровеньда бер чешлейди. Мәчетләр буенча безнеке разногласия бар, тоже чештырайды безнеке. Эдуард Анварович дипломат. Бик яхшы порядочный татарин иде. Без аны безгә җитешми ул. Андый һәр кеше юк бездә алыштырга. Ислам динен кабул итүгә багышлап уздырылучы укуларда сүз әлбәттә инде 1100 элек борынгы Болгарда булган вакыйгалар хакында да булды. Шәһри Болгар җирлеге ниндидер архитектура истәлекләре, һәйкәлләре өчен түгел, ислам кабул иткән урын буларак ЮНЕСКО-га кертелде. Менә бу безнең бабаларыбызның без ислам буенча яшибез дип вәгъдә биреп шушы әманәтне бөтен дөньяга игълан иткән урыннары. Казанның Апанай мәчете имамы, тарих фәннәре кандидаты Нияз Хәдрәт Сабиров төбәкләрдә узучы мондый укулар халыкны гыйльми яктан гына түгел, рухи яктан да берләштерә һәм ялганны дөрестлектән аерырга да булыша ди. Бүген без күп кенә төрле чыганаклардан информацияны алабыз. Кайбер инде чыганаклар дөрес булмаган мәгълүматны бирә. Шуңа күрә менә шундый җыеннарда галимнәр катнашалар, тарихчылар катнашалар, дин әһелләре катнашалар һәм алар халыкка кирәкле мәгълүматны җиткерәләр. Тарихыбыз турында, динебез турында. Менә шушы үрнәкне без саклап калып, үзебездән калган буынга да күрсәтә белергә тиеш. Һәм үзебезгә хезмәт иткән шәхесләрне онытмаска тиеш. Менә бүген без икенче Ганиев укуларына килгәнбез икән, шушы укуларның әһәмиятен үзебездә генә сакларга түгел, җәмгыятькә дә җиткерергә тиеш. Пандемия сәбәпле Ганиев укулары 2 ел уздырылмады. Илдәге вәзгыять үзгәрмәсә, оештыручылар аны ел сайын Эдуард Ганиевның туган көнендә 15 гыйнварда үткәрергә сүз куештылар. Ульяновск өлкәсеннән Рамис Сафин, татарлар.